Габдулла Тукай шигыры туган тел. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмен белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел синдә булган иң элек кайгам-догам. Ярылкагы дип үзем һәм әткәмне Ходам.